Резида Салахова. Сизнең бәлки күргәнегез, ишеткәнегез бардыр. Син гомумән иңгә кайтып кергәнең бармы? Филолог башым белән шуны белмисеңме дигән. Роберт, синең бар икән. Артем һәм аның туганнары моны ишетмәскә тиешен. Минем бер җегетем бар име? Казан кызлар. Сыер сауганым юк. Дип. Дөрес басмадан Казан. Ролиңнең сүзләрен онытканың бармы? Сул як күзем сикерәдер, хәзер булай иттерә башлады. Ничек итеп син организмыңны русчалатып әйтсәк насилуешь? Нинди барлыгы. Аны татар тамашачысы аңламый. Хуш әби, аның тавышы менә шундый булды. Дип булай сөйләшәсең, нурани хәл дип. Сәлам дуслар, ниһаят кабат сезнең белән ят кунак тапшыру кысаларында очраштык һәм бүген бездә кунакта гаҗәеп шибәр хатын-кыз. Инде сез дә яратып карау, сез дә аны яратып карыйсыз. Әйдән. Безнең Татарстанның Тинчурин театрындагы иң популяр, иң талантлы һәм иң шибәр актрисаларның берсе. Мин отукта үстимән үземнән. Бераз гына булса да Тинчурин театрының мен үземнән үстим, ярыймы? Тинчурин театрының алдынгы актрисаларның берсе. Мин дөрес фикер йөртәм бит, әйме? Бик дөрес әйтәсең. Алдынгы актрисаларның исегездә калдырыгыз. Алга табыдам әйтәсең, әйе? Резида Салахова. Резида, мин тегесендә әйткән бит кычкырам. Шулай туры килде. Резида Салахова. Барышы алабыз, җәмәгать, әйе. Стеуне оннан тыш мин өстәп куям алдан ук. Безнең актриса әйме? Стеуне филологта. Әйе. Все, пока. Шуны гына да. Соңрак әйтербез дигән иде. Пишет суктык юк. Соңыннан сөйләшеп булган турыда. Минем 2 дипломым бар, әйме? Һөнәрләргә килсәк инде. 2 диплом. Икесе дә кызыл. Беренчесе. Сез дуслардыр инде. Сез Әйе. синдром отличницы. Отличница белән отличница тартыла бер-берсенә, әйе. Демәк, берсе Казан театр училищесы дипломы, кызыл диплом, анда язылган актер драматического театра һәм руководитель творческого коллектива. Бу режиссер кидер инде. Режиссер бит инде юк инде. Ул инде җитәкчесе. Бәлки. Яки берәр нинди театраль кружок җитәкчесе булырга мөмкин. Педагог. Икенче дипломым шулай ук кызыл, ансы Казан федераль университетыныкы. Анда инде филолог һәм преподаватель дигән. Ягъни укытучы, менә педагог икәне аермачык язылган. Син бит шушы 2 дипломың буенча да хәзер эшлисең дип әйтергә кирәк. Әйе. Димәк, син безнең Тинчурин театрында да гаҗәеп батыр спектакльләрдә чыгыш ясыйсың. Һәм шулай ук Апуш театраль студиясендә дә Анда гына түгел бирәсең. Анда гына түгел дип. Тагын. Санап карыйк мәле. Әйдә. Башта трудовой книжка буенча эшләгәннәремне саныйм. Официаль рәвештә. Исемлек бик озын ахры. Димәк, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында артист. Бу төп эш. Драма артисты. Бу төп һәм беренче урында тора торган. Икенчесе 2014 елдан, ягъни инде 9 ел дәвамында Казан театр училищесының сәхнә теле укытучысы, ягъни үземнең остазым Габдрәүф Нуриевның ассистенты. Мин студентларга шулай ми Габдрәүф абый укыттымыни сезне дә. Минем бит класс җитәкчем, төркем җитәкчем һәм сәхнә теле укытучым. Хәзер мин аның кулы астында, аның канаты астында эшлим. Мине дә укытты. Дәвамчысы бит инде, әйме? Ул шулай дип өметләнә инде, белмим, өметләрен аклап булса. Ул өметләнгән. Юк, ничек инде аклап булса, инде аклагансыңдыр әллә ничә тапкыр. Дәвамчысы. Ансы инде вакыт күрсәтер, иншалла, әйе. Димәк, театр училищесы булды, әйме? Шуннан тагын бер официаль эш урыны Шаян ТВда артист дубляжа. Мультфильмнар, мультсериаллар һәм яшьләр өчен сериаллар һәм ТНВ каналы өчен сериаллар тавышландырабыз татар теленә, бәлки ишеткәнегез бардыр, әйме? Әлбәттә. Сезнең бәлки күргәнегез, ишеткәнегез бардыр. Мультфильмнарны инде бигрәк тә анда, мәсәлән, Татарча Балбоскина, мәсәлән, анда Лиза Балбоскина. Җилән чәчле шундый тәти генә эт баласы бармы? Һәм аның әле бер туган өнесе бар. Дружок, дускай. Әйе. Ансы да минеке. 2022 елда Казан мэриясе ярдәме белән Гүзәл Сәгыйтова бит инде бик шәп кенә проект ачып җибәрде. Ул да булса Апуш балалар театр студиясе, Татар балалар театр студиясе. Анда мин шулай беренче көннән үк балаларга сәхнә теле укытам.
Онда инде безнең ике төркем 8 яшьтән 11 яшькә һәм 11 яшьтән 15 яшькә. Хәзер инде 16 яшьлек балабыз да бар. Ул һаман китми дә китми, аны китәсе килми апушта. Яше тулса да, юк, мин йөрим ди. Без инде әлбәттә инде йөрсеннәр генә, чөнки спектакль куйганда олы балалар да кирәк, ягъни яшүсмерләр дә кирәк, бәләкәчләр дә кирәк. Шуңа күрә яратып, теләп йөриләр, Аллага шөкер, теләп шөгыльләнәләр, йөрсеннәр генә. Без инде шулай балалар күңеленә театрга мәхәббәт уята алабыз икән, гомумән иҗатка мәхәббәт без бәхетле генә. Алар артист буламы, булмыймы, анысы икенче мәсьәлә. Алар беренчедән мөхит, татар мөхите. Икенчедән барыбер актерлык. Аларны бит 4 юнәлеш буенча укытабыз. Актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте һәм вокал. Ягъни бала бөтен яктан камилләшә, шөгыльләнә, шуңа күрә бик файдалы, бик шәп проект. Анда мине дә алмаслар микән? Эзгенә яшең чыккан, эзгенә. Biraz bana. 18, ә бездә 15-кә хәтле генә. Балалар бушлай йөри, күз алдыгызга китерегез. Бушлаймыни бу? Бушлай. Балалар бушлай йөри абсолютно. Син biraz da сынга калган Син беләсеңме, бу нинди мөмкинлек? Бу бит кеше бала, кеше яшьтән үк үзен тотарга да, кеше белән аралашырга да өйрәнә һәм гомумән теге үз-үзенә ышану көчен арттыра бит менә шушындый түгәрәкләр. Һәм иң мөһиме, дәресләр дә бушлай, спектакльләр бушлай куела. Ягъни балага костюм тегелә, декорациялар әзерләнә, чып-чын спектакльләр куела, утлар, музыкалар белән. Бу дәүләт тарафыннан ярдәм финансланыла. Әлбәттә, педагогларның хезмәт хакын да бары тик мэрия гына күтәрә, ягъни безнең Татарстаныбыз хөкүмәте күтәрә. Так, дәвам итәбез. Тинчурин театры, училище. Нәрсә иде? Шаян. Апуш. 4-нче татар гимназиясында укыган идем мин үзем. Мин үзем Залесны кызы, Казан шәһәре кызы. Залесында туып үстем. Ләкин беренче сыйныфтан әти-әниләребез безне Казанга йөрттеләр, 4-нче гимназияга. Ул Фрунзе тирәсендә урнашкан. Бүгенге көндә инде Чкалова 8 бинасында. Мин шунда укыдым һәм бүгенге көндә шунда балаларга театр түгәрәге алып барам. Китабовны беләсез инде, анда кай вакыт гүзәллегендә минем дә тавышны ишетергә була. Анда яздырабыз бит инде аудио китаплар, шигырьләр. Аннан кала бит әле син безнең татарча фильмнарда төшәсең. Шулай бит, син безнең әле кино актрисасы да. Тагын син безнең дәүләт дәрәҗәсендәге төрле чаралар алып барасың. Син әле безнең күчмә язылышу тантаналарында алып барасың. Анда син дә бар инде апаем. Мин сиңа бер генә сорау бирәсем килә. Син гомумән иңгә кайтып кергәнең бармы? Артем күрәме сине? Артем күрәме? Идә бит мин ирем белән Артем гына сәлам итәсең. Юк, күрешәбез, Аллага шөкер. 6 яшьлек ул үстерәбез. Аның исеме Әскәр. Тутырып әйтсәк инде Пискунов Оскар Артемович була. 6 яшь. Киләсе елга мәктәпкә, бу ел инде подготовишкага йөри башладык. 2-нче татар гимназиясенә укырга керергә. Исәп татар мөхитендә үсте. 2-нче татар гимназиясенә. 2-нче татар гимназиясенә. Әйе, Шамил Усмановда урнашкан. Әйе. Шушы күрәләр, мин нәрсә әйтмәкче инде, син бит күп кырлы талант иясе бит, әйме? Күп кырлы син ничектер менә, күп кырлы педагог иясе син. Син һаман педагогиядә, әйме? Һаман менә. Һаман белем бирә. Һаман белем бирәс. Әти-әнинең нәрсә белән шөгыльләнәсез син? Әти-әним укытучы да, артист та түгел. Һөнәрләре буенча артист та, укытучы да түгел. Әнием минем фармацевт. Медицина өлкәсе белән бәйле. Мине дә инде үз артыннан китерде, бик өметләнгән иде. Ләкин мин инде андый төгәл фәннәрдә бик көчле булмадым. Хәлбуки мин теге ни булсам да, отличница булсам да, ул теге математиканы кирәк, дип, алгебраны кирәк, дип укыдым инде. Химия белән дә бик дус түгел идем. Шуңа күрә медицина белән бәйләү не вариант иде, анысы факт. Әтием инде минем төрле һөнәр иясе. Ул инде тракториста булды, дуңгызда карады, хайваннарда карады, малларда үстерде. Алтын куллы адам. Алтын куллы, әйе, бик күп һөнәр иясе. Аллага шөкер. Кулыннан бөтен эше килә, әйе. 70 төрле һөнәр иясе диләр. Әтием минем Яшелүзән районыннан. Кайсы авылдан? Олы Күлбәш. Күлбәшләр, әйе. Ә син? Юк, мин аннан түгел. Без гомумән ул районнарны беләбез. Сездә идән асты нәрсә дип әйтәләр? Идән асты ничек дип әйтәләр? Шуны гына сорап алып, идән асты. Бос. Юк, бездә Роберт. Нәүрәп дигән сүзне белмисеңме син? Яшелүзәндә Нәүрәп. Син Яшелүзәндәме? Филолог башың белән шуны белмисеңме дигән. Әнием Алабуга районы Илмәт авылыннан.
Алар инде әнием фармацевт, әтием бик күп һөнәр иясе. Казанда очрашканнар, танышканнар, дуслашканнар, өйләнешкәннәр дә. 85нче елда Залесендә төпләнгәннәр. Башта апам туган Миләүшә исемле, ул икътисадчы. Аннары 89да мин туганмын, артист. Әтием белән әнием үзләре бик иҗат җанлы кешеләр. Әтием үзлектән гармон уйный. Әнием кушылып җырлый. Үзе өйрәнде бит. Үзе өйрәнде. Бер нине музыка Хакларды беләбез. Беләсез, Әнием, әнием турында сөйләргә бик яратам. Шуңа күрә интервьюларда алар турында бик күп мәгълүмат алырга була. Әнием җырлый бик матур итеп. Аның менә Әтиеңнең исемендә әйтәлем, шундый матур исеме. Бик матур әтиемнең исеме. Нурислам. Нурислам. Әниемнеке дә матур. Гөлфәния. Гөлфәния. Сирәк җырлый торган. Гөлфәния. Гөлфәния белән Нурислам алар. Син бит әле үзең дә безнең музыка мәктәбен скрипка юнәлеше буенча түгелме? Нәрсә буенча? Роберт, синең Мария. Фортепиано. Дөрес. Фортепиано. Ничек миңа скрипка дип истә калгансың? Скрипкада уйнарга өйрәнеп карадым мин. Әллә берәр кая сөйләдем микән шул Шул турыда? турыда миндә скрипка дигән никтер миңа скрипка дигәнне истә калган. Хәзер ни тиз генә Артем һәм аның туганнары моны ишетмәскә тиешен. Минем бер җегетем бар име? Яшь чакта инде Артемга кадәр билгеле. Яшь үсмер чакта дигән. Илнур исемле. Сәлам. Әлва исемендә үзе боксер име? Моның хатлы гәүдәле, бик шибәр, бик инде фигурасы шәп егет иде. Артемның тагы да шәбрәк инде сүздә. Һәм ул скрипкада уйный булып чыкты. Музыка мәктәбен тәмамлаган скрипка классы буенча. Боксер. Әйтәм, кит инде Илнур, син һәм скрипка, дигәннәр мәҗбүр йөрттеләр ди инде. Әйдә өйрәт әле мине. Минем гел хыялым бар иде инде. Гомумән камилләшү, төрле һөнәрләрне үзләштерү теләге миндә зур. Һәм бу миңа туган телне көчкә өйрәтте малай. Дөресрәге, ул көчкә өйрәтмәде, ул өйрәтте, мин көчкә өйрәндем. Ул бит бик авыр инструмент икән, бик читендә корал ул. Чөнки менә гитарада өйрәнеп була, чөнки анда латлар бар, бүленгән латлар. Ә скрипкада ул латлар юк. Анда наслух барсы да, анда идеальный ишетү сәләте булырга тиеш. Миндә ул юк инде күрәсең. Яисә аны иртәрәк башларга кирәк иде, 19-18 яшьтә түгел. Шулай итеп, туган телне өйрәндем дә, чехолына салдым да скрипкасы, Илнур, рәхмәт, сау булыгыз дип. Етәр. Шуннан соң хушлаштык, сау булаштык инде Илнур белән дә, скрипка белән дә. Скрипкада уйный белмәгәнгә күрә. Шулай булсын. Ачуы чыкты. Фортепианога тартылдың инде. Беренче сыйныфтан фортепианога бирделәр безне әти-әниләр. Акча юк заман. Әти совхозда эшли, Залесный совхозында. Акча түләмиләр. Хезмәт хакы түләмиләр. Я колбаса белән бирәләр, я нәрсә белән бирәләр шунда. Бер әнинең зарплатасы һәм сыер. Сыер ашатты инде. Әни сыер сава, сырын ясый, әти малларны ашата, үстерә. Монда менә семейный бизнес бар монда. Казанда торып шулаймы, сепараторлар айырттыгыз димме? Залесный бистәсендә. Без үз йортыбыз белән. Барыбер Казан битендә, ни дисең? Үзе Казан. Казан кызлары. Мин кирәк чакта мин бит Казан кызы бит. Башка бер ниләрдә, ситуацияләрдә мин авыл кызы бит эшләп үскән дибәйме? Сыер сауганым бар, сепаратор айыртканым бар. Дөресен әйткәндә, сыер сауганым юк. Аха. Беләсеңме? Синең бармы? Юк, Минем Мин сыер янына якын килергә дә Юк, куркам. мин сыер сауганым бар, әлбәттә. Сыер сауганым. Артемның да сыер сауганы. Ат җиккәнем дә бар, ат тугарганым да бар дигәндән без авыл җанлы егетләр. Авыл малайлары. Нәрсәдән китте? Фортепианодан сыерга барып Мин җитте. һаман сорамакчы булам. Фортепиано. Юк, тукта. Монда фортепиано кая була дип. Хәзер барып җитәбез фортепианога. Шулай итеп булмаган акчаларга, улакта миллион заманының теге соңгы еллары, әниләр 1 миллионга төшереп безгә фортепиано алдылар. Апа миннән 3 класска югары укып бара бит инде. Башта апа укый башлады бит инде фортепиано. Башта 1 ел әле ул дусларга, гаилә дусларына йөрде шөгыльләнергә. Иш эшлисе бар бит инде фортепианда да. Шуннан инде алдылар. Мин дә 1нче класска кирип, мин дә музыка мәктәбенә кергәч, безгә Капкара Казань дигән фортепиано алдылар. Ул хәзер дә иде тора Залесныйда. Шулай итеп без шөгыльләнә башладык. Шөгыльләнәбез. Малай авыр бит, бирешми фортепиано. Ул бит килдең дә уйный башладың. Башта утырасың ти-ти. Күп сәгатьләр буе шөгыльләнергә кирәк. О, әни кычкыра кухнядан. Бернинди музыка белеме юк. Дөрес басмадан кызым. Ишетә бит шуны. Листларны, Шуберт, Шопеннарны ишетә белә каяндыр. Каян белә бу без дибез инде. Просто әнинең абсолютный слух әтинеке кебек. Мин беренче сыйныфны апа музыка мәктәбенең 2-ме, 3-ме сыйныфын тәмамлагач, апа белән план кырдык.
Әйдә ташлыйбыз музыка мәктәбен. Әйе. Авыр. Юк, без нишәп азапланырга тиешсең. Кеше мультик карый. Урамда резинка сикерә, классики сикерә. Без нишәп Резинка сикерә торган вакытлардыр әле. Кадерле заманнар. Biz de sikredik. Син дә сикерә. Sikirmenim var ya. Sikirip müsait alamıyor sizge. Әйдә эфирдан соң. Nasıl uyar üstünde. Без еще дүртәү булып булдыра. Шулай итеп, әти белән әнигә хәбәр әйткән сыман, мөһим хәбәр әйткән сыман, әти әни без алга таба йөрмәскә булдык ди без инде. Әти әни әйтә. Сүгенмәделәр инде, но подтексты шундый иде. Без сезгә миллионга төшереп фортепиано алдык. Нинди ташлау? Ташлау турында сүз дә булырга мөмкин түгел. Йөрисез, диделәр. Дидек тә йөрдек инде. Ахыргача тәмамладык. Şoyarttık. Eti yani biz bir şoyarttık. Bu şoyarttık neydi taşta. Шулай итеп тәмамладык. Әле ярый тәмамлаганбыз. Мин әле 6нчы сыйныфка җиткәч тагын ташларга җыендым, чөнки үземнең укытучым, фортепиано укытучым Эльвира Юдаровна башка шәһәргә күченеп китте кияүгә чыгып. Авыр кичердем шуны. Җылаштык инде. Миңа бүтән укытучы кирәкме? Мин тәмамламыйм. Мин битте, всё китәм. Шуннан миңа Шулпан Вязовна дигән тагын бер бик әйбәт укытучы бирделәр. Аның белән дә без туганлашып, дуслашып биттек. Хәзер дә интернеттан аралашып торабыз. Кыскасы, мин музыка мәктәбенә дә, әти-әниемә дә фортепианога йөрткәннәре өчен рәхмәтле. Сәхнәгә чыккач, үзеңнең ролеңнең сүзләрен онытканың бармы? Бар әлбәттә. Ничек чыгасың чыгу юлы? Менә нинди чыгу юллары? Менә шулай күрсәтәсеңме берәр нәрсә? Андый вакытта, теге гомумән югалып калганда, тормыштагы кебек бер трек булу кирәк. Трек кем була ала сиңа сәхнәдә? Партнер. Партнер сиңа ярдәм кулы суза икән, син шуңа саламга ябышкан кебек ябышасың да, теге балонадан килеп чыгасың инде көчкә-мешкә. Ләкин бар менә шундый спектакльләр, проза белән сөйләшә торган спектакльдән чыгып була. Чөнки син талантлы артист, ул текстны башка шаракына ятламый, мәгънәсен аңлап, мәгънәсенә шигъри формат өйрәнә. Шуңа күрә мәгънәгә ияреп син үз сүзләрең белән йөреп чыга аласың. Менә шигъри форматта батасың икән, биттең инде. Булганы бармы? Бар. Ничегрәк кичердең син ул моментны? Сул як күзем сикерәдер, хәзер булай иттерә башлады, ни сикерә генә түгел. Кстати, беләсең, кайчаннан бирле сикерә минем сул күзем. Мин шулай ярамыйм, сул күзем минем 2013 елда Кәрим Тинчурин әсәре буенча Сүнгән йолдызлар музыкаль трагедиясын чыгарганнан соң сикереп калды шулай. Ягъни син борчылган сайын синең күзең сикерә башлый. Анда ниләр булды соң ул 13 елда? Стрессный. Сүнгән йолдызлар белән Шекспирның Гамлеты параллель рәвештә чыкты. Аларның язмышлары, берсендә мин Сәрвәр, икенчесендә Офелия. Язмышлары аларның охшаш. Алар икесе дә яраткан кешеләрен югалталар һәм шул яраткан кешенең үлемен, шушы хәсрәтне күтәрә алмыйлар, акылдан язалар һәм үзләре дә үләләр. Текстларын бутадыңмы? Юк, үзем аша үткәреп, син күз алдыңа китер. 3-4 ай син аны репетициялисең, алар параллель рәвештә чыкты. Төшкә кадәр мин Сәрвәр булып, акылдан шашып үләм, төштән соң мин Офелия булып. Син күз алдыңа китер, ничек итеп син организмыңны русчалатып әйтсәк насилуешь. Син аны еларга мәҗбүр итәсең. Син күз алдыңа китерәсең, бар школа переживания, бар школа представления. Ягъни күз алдына китерү мәктәбе һәм үз шушы яшәү мәктәбе. Безне инде әлбәттә Станиславский буенча яшәү мәктәбенә өйрәтәләр. Ягъни барбыр ул представлениедан башлана инде, школа представления дим. Термин ул, шуңа күрә русча әйтәм. Башта син битендә күз алдыңа китереп кенә караймы, сөйгән кешеңне сугышка алып китәләр. Менә ул хәзер дә актуаль. Һәм син аны җибәрмәс өчен, син бер имче карчыктан аның колагын боздырыр өчен дару аласың. Сатып аласың фәлән бәягә. Сатып аласың да, ул сиңа әйтә, колагы агар да бетәр. Андыйларны сугышка алмаячаклар. Ягъни син аны инвалид ясыйсың да, но ирең синең яныңда кала анда, ирең инде сөйгән кеше. Һәм син аны саласың да, әллә теге хатыды әби дөрес бирмәгән шунда даруны, әллә мин дозасын бутадым. Ул үлә. Синең кулыңнан. Аның сүзе дә бар. Мин җанымнан да артык күргән сөйгән ярымны үз кулым белән үтердем. Шуны менә күз алдына китереп кара. Аның хәтта автор буенча фразасы да бар. Сәрвәр үз кулларына карый да, мин җанымнан да артык күргән сөйгән ярымны үз кулларым белән үтердем дип, ул менә үзен үтерәсе килә. Менә шушы адымы өчен. Ләкин ул бит аны мәхәббәт өчен эшли инде. Бу инде әлбәттә ниндидер авыру мәхәббәт дип әйтергә буламы, әйме? Ничек инде син сөйгән? Юк, бу фаҗига чынлап. Аның хәтта жанры да шул, музыкаль трагедияның жанры. Шуңа күрә мондый рольләрне тормышка ашырганда
Бірнешікте өзің аша кешірмеше, Бу Килеп чыкмаса. келіп шықмай, тамашашыға жеткіре алмайсың. Юк, ул беләсез, әле бит әле андай спектакль караганнан соң үзең дә тамашачы буларак кына да син шул спектакльгә ясаган йогынтыны 2-3 көн буе уйлап кичереп йөрисең. Шулай бит, ә монда аны уйнаган артист аны бит бер артлы уйный. Бүгінгісі күнде менің репертуарымда әлі тағын Илгиз Зейниевнің Мәдине деген ғибрәтлі хәл деп қойдылар инде аны. Ул моноспектакль бит, әйме? Юк, ул моноспектакль түгел. Ул бик уңышлы үткән спектакльләрнең берсе дип әйтергә кирәк, әйме, аны Мәдине деген спектакльдә мин Мәдине ролендә, минем мәхәббәтемне ирем Артем Пескунов уйный, ул Җәүдәт ролендә. Бу шигъри форматта язылган ак шигырь дибез инде. Ак шигырь белән язылган әсәр. Репертуарыбызда беренче ак шигырьле спектакль түгел. Без Артем белән әле Гамлет белән Офелияны уйнаган идек. Кабатлап әйтәм, Шекспир да бит инде нәкъ менә ак шигырь белән язган. Шуңа күрә Гамлет безгә күпне бирде, ул зур мәктәп булды безнең өчен. Шуңа күрә Мәдинәгә без күпмедер дәрәҗәдә әзер идек. Илгиз үзе язган, үзе куйды моны безнең белән. Бик үзенчәлекле әсәр бу. 18+. Бу инде үзе күпне сөйләп. Тема четерекле. Тема зина кылу, гөнаһ. Башта мин пьесаны укып чыккач, Илгиз безгә җибәрде бу пьесаны. Әле приказ чыкмаган, Мәдинә куела дигән хәбәр гомумән юк. Илгиз безгә пьеса җибәрә. Менә моны укыгыз да Артем белән үзегезнең фикерегезне әйтегез әле. Укып чыктык. Biz әйтәбез. Бу нинди парнуха. Ну, гафу итегез. әйе. Ләкин ак шигырь белән язылган. Тексты искиткеч инде. Камил шундый рифмага туры килә. Ул һәр фраза диярлек канатлы сүз. Анда инде менә сөйләп китсәң, әсә тексты шәп. Ләкин сюжеты сәер инде. Без әйтәбез, Илгиз бу татар сәхнәсенә нәрсәгә? Аны татар тамашачысы аңламый. Анда барысы да текст буенча язылган. Мәдинә белән Җәүдәт, Мәдинә анда мәсәлән эчке күлмәктән Мәдинә белән Җәүдәт үбешә башлыйлар. Ятак авалар аларның анда селкенгәннәре күренә һәм башка барысы да язылган. Biz әйтәбез, 5 минутлык аудио SMS җибәрдек Илгиз Газинуровичка. Икәүләшеп бер-беребезне бүлдерә, шәп язгансың, ләкин бу бит фәлән төгән дип болай кирәкми дип. Әйтә, ярый, рәхмәт, фикерегезне ишеттем. Тиздән приказ чыга, сез төп рольләрдә булачаксыз. Хош, ни хош. Авыр булдымы моны сәхнәләштерү? Эмоциональ яктан җиңел булмады, әлбәттә. Чөнки ул үзе трагедия. Аның жанры да трагедия дип язылган иде, ләкин аны үзгәртеп гыйбрәтле хәл дип куйдылар. Чөнки трагедия сүзеннән курка тамашачы. Гыйбрәтле хәл, чыннан да бик гыйбрәтле спектакль, бик гыйбрәтле. Мин аннан соң гына куя башлагач кына, репетиция барышында гына Мәдинәнең бөтен трагизмын аңлап, героинемнең аны ярата башладым, аны акладым. Менә ни өчен ул шулай гаиләле кешенең башын катыра? Ни өчен тыкшына ул аларның гаиләсенә? Һәм ни өчен менә шулай трагик рәвештә тәмамлана аның тормышы. Акладым, аны яраттым һәм спектакль сайын һаман ярата барам, мин аны ача барам яңа яктан һәм гашык була барам. Һәм шун Илгиз Газинурович шундук әйтте, курыкмагыз, бернинди эчке күлмәктә булмый, шишенүдә, үбешүдә, ашкышуда һәм башкалар. Мин инде барысын да уйлап таптым. Сез миңа ышаныгыз гына диде. Без шуннан да Илгизгә ышанып, ул искиткеч талантлы кеше, ул гениаль кеше, гениаль. Язучы, драматург буларак та, режиссер буларак та, актер буларак та дисәк тә әйе. Резидә, ирең белән эшләүе авырмы? Юк, ирем белән эшләүе Әллә күпкә җиңелрәк? Әйе, уңайлырак та башкаларга караганда. Мәсәлән, барыбер инде без Мәдинәдә бит инде минем аңа мәхәббәтем дә, дәртем дә ташып торырга тиеш. Мәсәлән, мин бит инде менә Артемга минем мәхәббәтем көчле, дәртем дә бар. Сен Роберт белән куйсалар безне рольгә. Барыбер миңа Роберт белән читенрәк булыр иде, теге, партнерствода булырга дим инде. Чөнки сәхнәдә партнерлык дигән нәрсә бик көчле ул, бик кирәкле. Бер-береңне ишетү, бер-береңне тою партнер белән. Шуңа күрә дә бер-берең белән килешү. Килешү, әйе, шуңа күрә дә актерлык осталыгы дәресләрендә, училищеда да без хәзер студиядә дә балаларга бирәбез тренинглар. Бер-береңне тую тренинглары. Ягъни мин сине туярга өйрәнәм. Мәсәлән, анда менә ике кеше парлашып баса, һәм без әкрен генә ике якка таралырга тиешбез. Һәм менә ни тотып инде. Равновесие тотып. Әйе. Кеше эгоист икән, ул шундук булай тирәчәк тә үзе дә авачак, иптәшен дә аударачак. Әгәр дә кеше тормышта да яхшы дус икән, ышанычлы партнер икән, ул бөтен партнерына уңайлы шартлар үзе турында да, партнеры турында да. Тим билдинг. Резидә, остазың кем ие синең?
Менің ұстазым гениаль кіші еді. Иді түгіл, исән сау, Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Мен аны үліп яратам һәм хөрмәт итәм. Ул вакыттагы без училищега кергәндә, ул Тинчурин театрының баш режиссеры иде. Узак еллар, 26 ел буе ул Тинчурин театрының баш режиссеры булды. Рәшит Муллагали улы Загидуллин. Ул минем иң хөрмәт иткән остазларымның һәм иң якын кешеләремнең берсе. Хәтта миңа Артем Олегович Пискунов тәкъдим ясагач та мин башта аңа кирдем, киңәшләшергә. Мен Рәшит Муллагалич, нишлим? Пискунов мәйтәм мине кияүгә чакыра. Нәрсә Нәрсә? Ты сомневаешься дип сорады инде. Мин әйтәм, һөнәр сайлау һәм гомерлек юлдашыңны сайлау иң җаваплы мизгелләрнең берсе. Ике җаваплы мизгелеме? Һөнәр сайлау, чөнки күпмедер дәрәҗәдә синең язмышың хәл ителә, һәм ир белән хатынны сайлау, тормыш юлдашын сайлау. Иң җаваплы мизгелләрнең берсе. Шуңа күрә әйтәм, мин инде 100% ышанам, чыгам дип, минем андай булмады. Аны Пискунов үзе дә бик яхшы белә. Чөнки әле ул тәкъдим ясаганнан соң да мин 1 ел йөрдем әле мин аны. Уйлыйк әле, тукта әле, ашыкмыйк әле дип. Шуннан ул миңа әйтте инде. Кара әтиен ничек яши? Әйбәт яшиләр, 5 бала үстергәннәр, барсы да аякта, барсы да гаиләле, барсы да балалы, Аллага шөкер, үрнәк гаиләләр. Артем безнең 4нче гаиләдә, 5 баланың 4нчесе. Әтисенең әнисенә хөрмәтен кара. Артемның әнисенә хөрмәтен кара. Ничек ярата ул әнисен? Тырыш кеше икән кара. Смотри, он какой талантливый артист. Кара, синең кулыннан бүтән эш килә ди. Чыннан да шулай. Ул авыл баласы, аның кулыннан бүтән эш килә һәм ул эш килә генә түгел, ул эш сөючән. Ул эшен булдыра да һәм әтиң кебек. Һәм ул әтиң кебек жыр телле һәм юморист. Минем әти дә шундый. Менә мин шуны да өстәмәкче идем әле. Ул Артем белән бит әле булай менә сөйләшеп утырганда гына да шул кадәр аның менә энергетикасына, харизмасына гашыйк буласың. Аның белән шул хәтлек менә әңгәмә корудыр рәхәт. Минем әти Анда чакырыбыз әле. Обязательно, Алла бирсә. Һәм Рәшит Муллагалич шундый сорау бирде. Пискуновның исе ачуыңны китермейме диде. Менә мин моны ишеткәнем бар. Моны хәзер күп кенә психологлар әйтә. Менә кешенең исе, әгәр дә сиңа ошамый икән, әйме? Димәк, ул кешенең түгел. Менә кара әле, бу кайчан булды? 2014-2013. 14нче елда. Менә бу вакытта менә шулай дип сорамыйлар. Модада түгел. Менә хәзер ул модада. Берәсен психологлар шулай сөйли. Менә беләм, чөнки таныш психологларым бар. Белгәнсең моны. Режиссер кеше ул психологта. Ул миңа шундый сорау бирде. Пискуновның исе ачуыңны китермейме? Мин анда юк дим. Чык. Чык. Ул синең өчен бөтен нәрсәне эшләячәк. Гаилә өчен все в дом будет диде. Все в дом, все в семью. Безнең Робертның тагы бер бик кызыклы бер сорауы бар. Бик кызыклы сорау. Тизгенә генә шуны биреп ала әле. Шулай нигә күчик инде актеры дубляжага, әйме? Гомумән, син анда күптәннән эшлисеңме? Һәм яраткан ниләрен персонажларың бармы? Һәм шул яраткан персонажың белән безнең белән сөйләшеп, без хәтта саубулашабыз да шул. Безнең вакытта кысана. Яраткан персонажымны аңладың бит инде син. Ул Лиза Барбоскина. Мин ул Лиза Барбоскинны мин шул кадәр яратам. Аның кирелеген, аның кыяфәтен. Иң шәп персонаж ул минем өчен. Аның теге чәчләре. Нигә генә кире булмасын, барыбер ягымлы ул. Ягымлылык кеше өчен бик кирәк, артист өчен бигрәк тә. Менә була талантлы артистлар име. Матур инде менә шибәр, ягымлы түгел. Җылылык бер көньялардан, обаяние. Сценическое обаяние булырга тиеш кешедә. Шибәр дә түгел, карап торасы килә менә шуңа. Сөйкемле сөяк диләр. Нурлы булса кеше аңа карап торасы килә. Дубляжда мин 2020 елдан бирле, ягъни хәзер инде бер 3 ел эшлим. Шаян ТВ ачылып, бик күп кешегә эш булды, Аллага шөкер. Башта инде шуны әйтим, дубляж студиясының җитәкчесе Роза Диятуллина барыбызга да таныш журналист. Ул мине чакырмый. Артемны чакырды инде. Артем мәш килеп эшли, 1 ел эшли, мине чакырмый. Митем шунда әзрәк. Шимиткәләп сорап кара инде, Резидә дә кирәкми, фәнән тегән дип мәйтем. Миңа да кызык ул процесс дим. Әле белмим ничкәлекләрен, ләкин кызык бит инде. Шуны ярый итеп карармын ди, Роза әйтә икән инде. Кит инде, мин аның Инстаграмын карап барам, аның бит
Шытқан жерінде қошырға уақыты жоқ. Қоянымында шақырасың, ол бізге келе алмас деген енді. Келе ала деп айтмайды. Артем айтқан енді. Мына оның тілегі бар, яры келіп қарасын деген. Бұлар меңа Зигби исемлі зебра. Зигби һәм аның дуслары деген мультик берділер. 5-6 персонаж дегенде малай. Әлі мен ішлей башладым ғана ауыр. Әстәғафирулла мәйтәм. Бұл шылай ауыр мекенне бұл қызмет. Зигби өзі ол зебра малай. Аның тауышы міне шундай деймі? Шуннан анда бар еді бір құш әбі, аның тауышы міне шундай болды. Андан бар еді бір фламинго. Шундай, ол сүтісті, тауышы да, характері да шундай. Ахуақ келе тұрған. Тағын бір не бар еді шундай. Таза бегемот қыз. Мындай итәклі. Оның менде шундай нешке, гіне бұлды тауышы нешке, тауыш білен сөйлеші тұрған бір бегемотик. Парадокс. Ләлі мұшында, лөлі мұшында нен дейдір енді. Міне шундай қызық процесс ол. Анда бетінде әлі тоғышын ғана туры кетірмейсің, әлі фраза ұзынлығында туры кетірерге керек. Паузаларында. Әгер де сенің ітің ням-ням-ням деп айтып ялып тұрады, аннары ням-ням деп үстеп қоя екен. Демек сенің фразаң пәпәпә деген бұларға тиеш. Тәржімәші тігінде пәпәпәпәпәпә тәржіме еткен. Өзінше әйе. Сен ойлысың енді тезгіне бейтан ойларға керек. Тезгіне тәк. Неше өзгертіп бұла? Мәғнәсін демек, нетіп, соқлап, сен фразаны өзгерте білерге тиешсің. Міне мұнда сенің филология бойынша білімің де бек орынлы. Татар тілін демек камил білу керек. Әйтіліште әйбет бұларға, камил бұларға тиешін деймі? Біз балаларын татар тіліне үйретеміз екен енді. Шексіз біздің тіліміз шиста бұларға тиеш. Соған көре аның өзінің нішкеліктері бар енді. Бар-бір тауыш ярыларына да көпмедір нагрузка келешін кесін шундық. Сию секундны деп өзіңді өзгертесің. Деп бұлай сөйлешесің, не хал деп екінші персонажға әйленесің. Ол әзгіне бар-бір нагрузка бар тауышқа. Һәм міне башыңды эшләтергә кирәк инде. Бүтін һөнәрләрең дә синең кешегә, халыкка энергия бирү белән бәйле шулай бит. Ләкин шулай ук безгә кайта да ул. Ул безгә кайта алкышлар белән, тамашачыларның елмаюлары белән, әйбет. Сокланып карап торулары белән, нурлы йөзләре, аларның теге карап торалар, алар менә шул безне тукландыра, шул туендыра, чәчәкләр белән. Тапшыру астында калдырылган комментарийлар да безгә обязательно аны укып бик күп энергия бирә. Алла бирсә. Ну, җәмәгать, без саубулашабыз инде. Бер дә теләмибез, ләкин бу тапшыруны менә шулай йомгакларга мәҗбүрбез. Шунлап та, чөнки Риза белән әле сәгатьләр буе рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга була һәм без бик теләр идек. Риза, син үзеңнең бер бик яраткан персонажыңның тавышы белән саубулаша аласың. Әгәр дә. Ярыйсың, сау булыгыз. Мин син яраткан дип уйлыйм. Юк инде юк, яраткан. Вазочка Балбаскина тавышы белән саубулашам. Исән сау булыгыз. Тинчуин театрында, һәм Шаянтовада, һәм башка эшләүдә, һәм дә шушы зәңгәр экранның аша күрешкәнгә кадәр. Исән сау булыгыз. Мин сезне яратам. Без сине яратмый булдыра алмыйбыз. Яратмыйбыз дип әйтәсең, бик сорамый. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Искиткеч. Риза, бик зур рәхмәт сиңа һәм һәр вакыт, һәр эшеңдә дә уңышлар гына насыйп булсын. Амин. Рәхмәт. Аллаһ Тәгалә ярдәмнән ташламасын беребезне.